у нас впереди только позитивные изменения. Поэтому воспитанию талантов, это и массовому спорту, это и создание условий для детей, это и по здравоохранению. В каждое поселение, в каждое наше село, по своим возможностям, конечно же, возможности мы стараемся увеличивать. Район башлыгы һәр эш җирлектә дә халыкны районның социаль-икътисади үсеше белән таныштырды. Республика президент программаларының гамәлгә ашырылуы, аерым алганда авылларны үстерүгә юнәлдерелгән сәясәт, авыл халкы боларның барысы турында да тулы мәгълүмат ала алды. Проблемаларын да яшереп калдыра алмадылар. Чулпанлылар юллар салу, булганнарын төзекләндерү, суның начар сыйфатлы булуына зарландылар. С 1 августа 4 сельских поселения уже перешли на чистую воду в другую организацию. И со временем у нас 10 сельских поселений, в том числе и Чулпаново, перейдет. Вот этот поставленный вопрос, он очень правильный. И качество воды, оно не должно быть отговоркой. Мы этот куст хотим разгрузить полностью, отдать другой организации, которая будет предоставлять услуги более-менее лучше. Что монополиста не должно быть, должны быть услуги, предоставляемые жителям, они более чистыми и качественными. Поэтому мы этот вопрос решим обязательно. Биләр озеро авыл җирлегенә караучы торак пунктларын су белән тәэмин итү өчен быелдан Чиста су җәмгыяте җаваплы. Җыенда әлеге предприятие эшенә канәгатьсезлек белдерүчеләр булмады. Гомумән, отчет чорында башкарылган эшләр саллы. Шулай да мәктәп яшендәге балалар санының азаюы сәбәпле белем бирү учреждениесенең киләчәк язмышы ачык кала. Аны урта мәктәп статусында калдырып, шунда ук музыка мәктәбе филиалы ачу турында да тәкъдимнәр булды җыенда. У нас на руках есть документ о том, что с 2011 года наша школа включена в программу капитального ремонта. И до сих пор, до нынешнего года, и даже уже до следующего года, как выяснилось, что даже на следующий год, мы под эту программу не попадаем. Можно ли как-то решить этот вопрос? Его не включает в программу, потому что там мало количество детей. На сегодняшний день в этой школе 50 с чем-то только детей. Гейтән авыл җирлегендә яшәүчеләр дә бу җыенда су проблемасын күтәрмәделәр. Электр тапшыргычлар алыштырылган, яктырткычлар куелган, обелиск яңартылган, ФАП төзелгән. Гейтән халкының актив ярдәме белән зират коймаланган, часовня төзелгән. Каракүл иске авыл кебек кече авылларда башкарылган эшләр дә байтак. Шул ук вакытта зур кертемнәр таләп итүче Кәкре Атау авылы күперен яңарту, газлаштыру кебек проблемалар да бар икән әле җирлектә. Деревня наша будем вдыхать жизнь, по-новому стараться это делать. Вот у нас несколько поселений, то есть в поселениях несколько населенных пунктов, конечно же, есть нерешенных ряд проблем, в том числе, конечно, и в Гайтанском поселении, связанных с Черным озером. Заверяю вас, мы эти вопросы будем решать.